Татарстанның 30-га якын авылында мөгезле ире терлекләрдә йыгышлы тире авыруы таралу куркынычы сәбәпле карантин кертелде. Авыруны башта Сарман районының Югары Чыршыл авылында ачыклаганнар. Если я выхожу, она сразу встает. Она же знает, что я доить пришла. Авыру хайван ашаудан туктый. Күбрәк ятып тора, ди Нәсимә Гыйбадуллина. Шушы билгеләр буенча ул сыерларның авыруын ачыклый. Если уж они болеют, мы уже сами не спим, не кушаем. Әгәр маллар чирләсә, безнең дә йокыбыз кача, борчыла башлыйбыз. Маллар бар таянычыбыз, тукландыручыбыз бит. Алар булмаса ничек яшәр идек? Сөт, ит чыганагы бит алар. Гыйбадуллинарның хуҗалыгында әлегә 3 сыер бар. Тиздән без аларга тиешләр. Сарман районында малларда тире авыруы йыгышы куркынышы, карантин көтелү турында алар ишеткәннәр инде. Конечно, боимся. Бик тә борчылабыз. Малларны бер кайда чыгармыйбыз. Чит кешеләрдән берни сатып алмыйбыз. Барысы да үзебезнеке. Югары Чыршылы авылында йорт хайвандарында йыгышлы тире авыруын ачыклаганнар. Шир ачыкланган урыннан якынча 10 чакрым ераклыкта урнашкан 30 талак пункт бар. Тукай районының бер өлеше дә чикләү зонасына эләккән. Булар Таулык, Яңа Бүләк, Күктәк Мирсәет, Иске Теләнче, Кызыл Байрак, Бай Бүләк һәм Иске Дөреш авыллары. Авыру йыгышлы һәм тиз тарала. Она выявляется у крупнорогатого скота. Йыгышлы тире авыруы мөгезле ире терлекләрдә ачыкланды. Тире асты бозыла, ялкынсына башлый. Аннары анда эреле сыйыклык җыела. Бу малларның исәнлеге өчен бик тә куркынычлы чир. Организмның хәлсезләнүе, температураның күтәрелүе яки түбәнәюе күзәтелә. Терлекләр ашаудан туктый. Күзләренә, тын юлларына, ашказанына да зыян килергә мөмкин. Ширнең тәбирләре шулар. Мондый хайваннар гадәттә терлекләнеп китә, нәселдә калдыра алмый. Тире авыруын малларга прививка ясап кына булдырмый калырга мөмкин. Шуны исәпкә алып, Тукай һәм Сарман районнары авылларында терлекләргә прививка ясауны оештырганнар. На сегодняшний день вакцинация и ревакцинация крупнорогатого скота имела. Якындагы территориядә мөгезле ире терлекләргә вакцинация төгәлләнде. Яңа партия вакцинаның кайтуын көтәбез. Район буенча киләчәктә дә бу эшне дәвам итәбез. Йыгыш таралу куркынычы булган территориядә терекләргә вакытында вакцина сату ширнең таралуын туктатырга мөмкинлек бирде. Йыгышның таралу чыганагы булып, ширле хайваннар һәм кан эчүче бөҗәкләр тора. Кыш көне йыгышның таралуы малларның күчеп йөрүләренә дә бәйле булырга мөмкин. Ветеринария һәм фитосанитария күзәтчелеге федераль хезмәтенең Татарстандагы идарәсе малларны чалу алдыннан да ныклап тикшерү уздырырга киңәш итә. Фарис Мөхәммәтов, Ленар Султанов, Татарстан яңалыклары, Сарман районы.